Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Үзебезчә саф татарча мавыктыргыч хикәяләр тыңларга, шын барлыктан чыгып төзелгән кызыклы язмышлар хакында эштергән. Янәшәдәге яшәешебезне ямьләндерергә ашкынып торган нурлы кешеләр белән экраннар аша танышырга теләгән телевизор караучы, тамашачы дусларым. Бу юлы безнең игътибарны тормыш юллары буйлап ипле генә атлап алга баручы Илназ исемле ир-егет җәлеп. Җитди генә җилләргә дә тибәлеп бераз, бер аяктан икенчесенә салмак кына баса-баса, Хайран Вальяжны русчалатып әйткәндә атлый иде. Без күрешкәндә ерактан ук әнә шулайрак сизелде. Тоелды никтер миңа. Нидәнлеген моның һич көттермәй танышу белән үк геройыбыз үзе үк әйтеп, аңлатып та бирде. Аңа гына хас булган бер төрле шаянлык, шуклык һәм җитезлек, кызулык белән. Ассаламу алейкум, Илназ. Алейкум ассалам. Уйланып җитди мәсьәләләр хакында бик ипле генә барасың, атлыйсың. Ипле түгел әлбәттә. Мәсьәләдән эш түгел, мен йөрешем шундый. Сөйлимме үзем турында булган хәлләрне? Әйдәле? Мине кебек вакларны шайтаннар дип иркәннәр. Мин дә шулай дидем. Нишим син инде? Иң кызыгы. Әтием нәк шулай туган. Аның да шундый аяклар булган. Әйе, анда шулай менә шабырлык туган аягы. Урнажмакта булсам вафат булды. Миңа яшь шарым булганда, уйланып җитди мәсьәләләр хакында бик ипле генә барасың, атлыйсың. Менә шулай итеп түгел әлбәттә. Сезнең алда биргә сәләтле Илназ. Әнә шундый көрәшеп яулаган һәм хәзер инде көндә йөри торгач, һәммәбезнекедәй Ходай биргән ике аягы көндәлек гадиллеккә әверелгән адымнар ярдәмендә атлы бүгенге лаеклы геройыбыз җирдәге сукмаклар, тарда булган качагында һәм киңәеп талган бәхет өстәп көтмәгәндә юллар буйлап. Шунсы икеләтә, юк, бишләтә куанычлы бишракта. Геройыбыз үзе генә түгел. Моннан күп еллар элек тормышының иң башында күкләрнең кодрәте белән ак халатлы табиблардан ярдәм буларак җиргә ныклап басып йөрү мөмкинлеге алган Илназ, хәзер инде кайчандыр үзе кебек ярдәмгә мохтаҗларга кулыннан килгәнчә ярдәм кылып, игелеген иркен итеп таратып, кояшларда янәшәдәгеләрне яктылыкка күмергә омтылып, җылы нурлар сирпеп бар тирәнгә яши. Гомер итә, ямле, бүгенгесен төзү. Тора-бара күңел түрендәге игелекле изге омтылыш, кайчандыр санаулы гына булган бу өлкәдәге адымнар, күркәм эшләр белән шөгыльләнүче махсус бер оешмага әйләнә. Әнә шулай үсә төшкәч теләк, алга киткәч эшләр, айрым үзәк барлыкка килә. Күркәм йорт бина буларак та торгызылау хәтта. Һәм Ходай ярдәме, җирдәге янәшәбездәге игелеклеләр тырышлыгы белән инде зак еллар уңышлы итеп эшләп килә. Быел төп офисы Ширмешәндә урнашкан әлеге үзәк, ямле эшләре белән һәрчак якты учаклардай гөрләп торучы оешма барлыкка килүгә 10 ел булган икәненә. Ә бу ике кулыбыздагы бармаклар саны диярсең. Тулы бер дистәне үзенә сыендырган еллар агымы. Матур бер юбилей бит. Шулаймы, дуслар? Бәйрәм булгач, теләкләре дә үзаралы җиткерелгән, бүләкләре дә хайран, күп иде бу юлысы да. Аяклары булмаса да ямсыз сәбәбе чыгып, кызганыч биктә, әмма Ходай бергән алтын куллы Илдус әфәндегә мәсәлән, чәчәкләр тапшырылды. Һәм аларга өстәп газетка яздырдык аларны. Чирмешән яңалыклары, аннар безгә дә җавап бирделәр, мужит. Менә сезгә Чирмешән газетасы. Әй, нинди бәйрәм инде ул чәчкәләрсез, шулай бит. Ә монда җыелган чәчкә, гөлләр, матур, ягымлы, акыллы кешеләр нинди теләкләр белән килгәннәр икән юбилейга, Казанга мен, ә бездә 10.
Аха, 10 яшьлек юбилей, шулай бит, 10 еллык юбилей. Менә инде 10 ел үтеп тә киткән. Бу оешма ничә кешегә йөрәк җылысын биргән, җан җылысын биргән. Поздравляю с юбилеем всех. 10 юбилей. 10 еллык бергәләшеп оешты шушы нигез. Бу бинада бар да дуслар, аеру юк, бар да тигез. Менә яхшы игелекле эшләр башкарган кешеләргә һәрвакыт дуслар дип мөрәҗәгать итәсе килә. Сез каршы түгелме? Юк, бердә каршы түгел. Нигә каршы булырга инде? Дуслар, есть, ул дуслар. Дружба – это великая сила. Мен сезгә көтмәгән сораулар алып килдем бит әле Казандан, беләсезме? 10 яшьлек юбилее булган, игелекле эшләр кылучы, үзәк хакында 10 җөмлә белән кыска гына иттереп тасвирларга кушсалар, ниләр беренче итеп башыгызга килә, хөрмәтле кешеләр? Сөйләгез әле. Екатерина. Безнең бит үзебезнең Екатеринабыз бар. Чирмешән районында андый кызыбыз бар безнең. Ул коляскада, мөмкинлеге чикле. Без аны быелгысы елда 2нче этаждан 1нче этажга квартиралы иттек. Менә нинди шатлыклы мәгълүмат. Это самое радостное событие этого года. Это было непередаваемо. Ел сайын күпләп грантлар атабыз. За все время нашей работы, за 10-летний период, нами реализовано 14 проектов на средства гранта. Менә шул грантлар белән, бер грант белән безгә бер газель спор җиһазлар алып килделәр. Ул җиһазларны без әле үзебезгә алып калдык та, үзебездән артканнарны мәктәпләргә, балалар бакчаларына бүләк иттек. Менә бит яхшы эш, яхшыны тарташыл үзенә. Действительно, Альберт, добро притягивает добро. Пришли к нам недавно супруги пожилые в возрасте за 80, принесли свой самовар, отказавшись дома в пользу чайника, и выразились: с вами в центре пить чай вкуснее. Тагын бер зур эшебез, бу бинага зурлап ремонт ясарга ирештек. Бу безнең 2017 ел иде. Без менә бу матур бинада хәзер һәрбер кешене каршы алабыз. А вот в 2019 году команда нашего районного общества инвалидов представляла Республику Татарстан на фестивале в Нижнем Новгороде. И мы вернулись оттуда с победой. Отлично! Эшкә килгәч көндә бу игелекле бинага күңел хичрешләре, хис тойгылар үзгәрәме? Бу хакта да кызыксыныйк әле. Бу бинага кергәч, игелекле дә, яхшы да булып китәсең. Бу бинаның ишеген ачып кергән кеше көчлерәк тә булып китә. Бердәмлектә көч куәт. Каждое утро, распахивая дверь нашего здания, я говорю: здравствуйте, даже если в помещении нет никого, и на весь день остаюсь открытой. А то, что касается моих ощущений, да, устаю, но то благое дело, которое мы делаем, приносит ощущение радости. Бүгенге тапшыруның төп герой Илназ хакындагы сөйләшүгә кабаттан әйләнеп кайтсак, үзе дә тумыштан инвалид булга карамастан, тормышта бик тә актив, күп кенә сау-сәламәт кешеләргә үрнәк булырдай итеп, яши, гомер кичерә. Ямлы, мәгънәле итеп, яшәешен төзи белә ул, дияр идем мин. 100 төрле эшмәкәрлек шөгыле, мавыглары бар, сокланырлык, матур гаиләсе янәшәсендә. Сөйгән Ләйсән белән бер ул һәм 2 кыз үстерәләр. Яңа гына искә алганнарның, санап киткәннәрнең үзләре белән Казаныбызда хәзер алар гомер иткән нурлы калада очрашып аралаштык без. Һәм хәзер сезгә дә тамашачым күбесенчә мәхәббәт һәм якты ямлы яшәеш белән бәйле серләрне ачабыз. Ихластан иркәм дип беренче тапкыр кемгә әйтте икән Илназ, кызыксыныйк әле. Ихластан иркәм дип иң беренче әлбәттә әйттем сөйгәнемә. Чистая кызыдыр ул. Шул көннән клубтан мин аны беренче тапкыр заттым. Уй, шулай күңел түренә калды минем. Ләйсән, кай ягы белән Ләйсән күңел түренә керде икән Илназның? Әйтә, кызыксыныйк әле. Аны Илназ гына беләдер инде. Күңел төрләренә сакланган бу кызны мин озак эзләдем. Мин вакытта Чаллыда яшидем, а ул Казанда студентка.
Ниһаять, озак эзләп торгач, мин аның телефонын таптым. Менә тырыштык булышкан бит, шулаймы? Әйе, һәмнәк шушы телефон аркылы күбесенчә аралаштык та без. Ел тирәсе булгандыр инде. Һәм ниһаять бер елдан соң зур букет артында матур Илназ басып тора. Очрашырга насыйп булды. Койягы беләндер сразу яллады ул минем күңелемне. Альберт 3 ел тирәсе Әсәм белән очрашып йөргәнне аның әтине әниләре белмәделәр. Ник белмәделәр? Әтиәнием каршы чыгырлар дип курыктым. Илназның аягы авыру булганы өчен. Ниһаять вакыты җиткәч, якыннарым белән киңәш тоттым да туганнарым белән бергәләшеп киттем Тибәр кызның кулын сарырга. Чистайга нишәрләр яна була инде, шулай. Әйе. Ничек кабул иттеләр сезне әлеге шәһәрдә? Бик матур каршы алдылар. Дөресен генә әйткәндә, Альберт, әтиәниләр озак уйладылар ул чакларда. Һәм ахыр чиктә барсы да әкияттә сыман булды. Саф мәхәббәт җиңде. Минем белән сула бер һаваны, минем белән ярат дөньяны, яшәп белә гиткән бәхетләрне күрә белик икебез аны. Кызлар, әти-әнигезнең мәхәббәт тарихын шулай якыннан беләдегезме? Монда детальләрдә Альберт абый юк иде әле. Менә мин дә бүген белдем бит инде хәзер. Әтигез әнигезгә чәчәкләр бирергә яраткан булган. Шулай бит. Шуңа күрә булса кирәк, өстәл артында да монда бик күп чәчәкләр күрәм. Ошымы үзегезгә исемнәрегез? Әлбәттә, мин Ясмина булам. Мин Азалия. Так, менә ниләр белән ямьләндерәләр икән шушы чәчкәле, матур чәчкәле өстәлләрне кичләрен бергә җыелгач бу гаиләдә. Апаби, мин скрипкада уйныйм. Әйдәгез, уйнап күрсәтимме? Әйдәле. Бу өстәл артында Хөсәйн әйтмәде бит әле бер сүзләр. Мин Альберт абый футбол яратам, Роналду кебек уйнарга телим. Молодец! Казаннарда шәйләп алгач, без кабаттан әлдертеп кенә кайтып киттек Ширмешәнгә. Ә бирдә исәнләште бар шыраганы, әйтерсең лә без күптәнге таныш һәммәсенә. Ширмешәне елгасы шул исемле янәшәдә, юл буенда чиста чишмәсе дә, суларына кулак салсаң бу җирлектә шилтерәп аккан, алар киләп кенә дәшә сымак безгә, ипле генә. Эй замандаш, кил биргә, бергәләшеп киригәйдә, ямьле төсләр тулы көзгә. Әнә шулай шигырь сөйләп, җырлар җырлап, без янә Ширмешәндә урнашкан игелек тулы йортта пәйда булдык. Ихластан кызыксынып, өйрәнеп бар тирәгенне аралашуыбызны дәвам итәбез. Һәм бар күргән ишеткәнне бирдәге тамашачым түкми чәчми сезгә илтәбез. 14 елны менә шулай башланды. Безнең беренче сессия, безнең беренче утырыш, беренче фотографиялар безнең. Менә шулай безнең алар белән үзәктәге һәрбер папка хәзер сез экраннарда күрә алган биредәге киштәләрдә урын алган шәхси мәгълүмат, китаплар сымак, җайлап куелган документлар, никадәр язмышлар хакында сөйли ала булса кирәк. Ачып укып танышсаң үзләре белән якыннан дию. Сколько Руслану лет? 40. 40. Руслан у нас художник, шулай бит? Да. Что рисуешь? Вот это рисуем. По фантазии все рисуем. Ямьле гадиләреннән кала тылсымлы бүлмәсенә текне булдырганнар. Башка күзәтүләргә килгәндә үзләре өчен үзләре булдырган үзәктәгеләрнең бердәм якыннан аралашучыларның матур мөнәсәбәтләрен тасвирлаучы кагыйдәләр дә уйланылган игелек киңгән йортта. Җаннарга җылы, күңелләргә ям өстәрлекләре арасында бер-берсенә кагылышлы җиткерергә тиешле теләкләр белән укып танышабыз якыннан.
Хыялыңны һич кайчан югалтма, кичерә бел. Янәшәдәгеләргә һәрчак хөрмәт белән кара. Һәм хәтта көндәлек тормышта бик тә мөһим булган әйткәнеңдә тора бел, вәгъдә бирсәң, үтәгел дигәне дә бар әнә. Тапшыру герое Илназ Фараш үзе дә һәммәсен үтәргә омтылып яши. Әлеге дөрес түгел, нурлы, ямьле булган теләкләрне. Кемнәр дөньяга бүләк иткән тауфык биреп үстергәннәр икән, игелекле эшләр кылучы, әлеге үзәктәге тырыш булган кешеләрне. Кайларда чын-чынлап аякка басканнар һәм тормыш тәҗрибәләрен җыйганнар икән алар. Эзләсәң, эзләнсәң күңелне биреп, һәр сорауга җавабын табырга була, дуслар. Тауларында саңып байтам, шитләргә китәмендә. Кәркәле таулары бик. Тапшыру герое Илназ Фараш улы Газимов күп балалы гаиләдән. Бер җан туган аның аякка басырга өлгермәгән чагында хушлаша якты дөнья белән. Исән сау булып, уйнап көлеп бергә үскәннәре алтау алар гаиләдә. 4 булган малай һәм 2 гүзәл кыз. Илназ игезәге Гөлназ белән төпчекләре, соңрак дөньяга килгәннәре. Матур гаиләгә янә ямисте. Төгеләргә китеп сүз тотсак, әтиәнләр зарыгып кыз, икенче гүзәлкәйне көтәләр ул чагында. Әмма Ходай Тәгалә башкачарак әмер бирә, насыйп итә. Матур кызга истәп, бер тырыш булган егетен, Илназны да бүләк итә үзләренә. Әңгәмәле героебызның шул ук аякларга, атларга комачау итеп, уңайсызлыкка тумыштан дучар булган, әмма һәрчак көчле рухлы тырыш кеше әтисе Фараш әфәндене җылы сүзләр белән искә алып башлап җибәрәбез. Орта зарланмайды, нидер шулай нормально йөрий ул. Яки аны әйтәләр, әле икенче ягыда исән булса, самолетта чарый бу дип дәртле. Йөрәге көчле, дәртле шулай итә. Аннарда кеше, аны кеше Елларга дәрт күчкәнме соң атасының? Ну, тыңгысызлык күчкән. Аяк белән бергә. Аяк белән бергә. Да. Хәзер тыңгысызлык дисезме? Тыңгысыз инде, тыңгысыз. Хәзер сез экраннарда күрә алган, 7 балага гомер биргән 77 яшын тутырган, үзе яшәгән җирлекнең 70 төрле серләрен белүче Ширмешәндә яшәүче хөрмәтле кеше, тамашачыларга инде таныш Илназ Фарашның әнисе. Бүген ул хөрмәтле әни, игътибар һәм ихтирамга лаеклы, җитдилек янәшәсендәге шаяру һәм шуклыкны да аңлый алучы тапкыр кеше, безнең сердәш, ягымлы һәм моңа өстәпәле, моңлы да булган әңгәмәдәш. Алтын кискененә дә, басу киңлегенә дә, утартак безгә яшимәннәр. Гомер үтү белән яшап үсәймен, яшьгә күмеп җирләрне. Хөрмәтле әни янәшәсендә без героебызның бүгенгесе хакында да әңгәмә кырдык. Һәм алган җавапларыннан бик тә канәгать калдык. Син үзеңнең энергияңны, үзеңнең вакытыңны, үзеңнең акчаларыңны каядыр шәшеп башкаларга бирәсең. Бу синең күңел халәтеме шундый? Күбрәк минем күңел халәте түгелдер инде, бу Аллаһ Тәгаләдән кергән бер шундый бер сигнал программа булгандыр инде, мин аерышып бер миссия үтәгәнмендер дип уйлыйм мин. Менә шул инвалидлар белән бит инде мероприятиеләрдә булып кайта иде. Теге эшләргә шатланып кайта иде. Яни аларның елмайларын бер рәсемдә чагыштырып булмый иде. Аның йөрәген бер ишәтеп, аның йөрәге шундый. Йөрәге шундый йомшак иде. Тормыш иткәндә язмыш дигәннәре мине 3-4 тапкыр ныклап тетрәндерде дип сөйләде безгә Наҗия ханым. 2 тапкыр утта дөрләдек. Тулысы белән диярлек йортыбыз, мал-мөлкәтебез янды. Бер балам вафат булды. Һәм менә төпчек улым Илназ тәпи басмаслык аяклары белән дөньяга килде. Яшьтә 4 айлык чагы. Менә әти. Менә Илназның менә күрәсезме, ана аякта беренә, ни аяк киемнән беренә. Ничек баса ни. Менә Илназ, менә Илназ мен. Менә Илназның апер ана аяк ни гипслы күренә. Гипста йөргән чагыбыз бу Илназ белән Казанда. Хайдар Заныч уйлап чыгарган итек шундый. Итек. И вот это аппарат Гафаров дип нителәйде инде. Шул итек, шуны итекне баланың аягын җиде атна барды. Шулай итеп бу операция ясады.
Операция опять гипска катырды. Biz, в общем, 2 yıl girdik gipsta. 2 yıldan sonra gipsini ортопедический заказ берилинде. И вот, кемикке başladık. Шуннан 20 yıl girdik Казанда. Геройыбызның әнисе Наҗия ханым игелекле балаларны гына түгел, гомере буе башка матурлыкны, гөлләр үстерергә ярата. Хәтта фикуска тикле чәчкә гөлләрдән кала, шул исемгә ия булган гүзәл кызны да бүләк иткәннәр. Фараш әфәнде белән Наҗия ханым дөньяга. Бүгенге көндә фикус Фарашны Мәскәүдә гомер итә. Без барасын белгәч, туган ягы Ширмешәнгә мөмкинлектән файдаланып, биредәге һәммәсенә сәлам җиткерә, юлны юл, экраннар аша. Издән кайтам мин дә. Фикус апа инде безнең Голеда апалар арасында иң үлкәне. Безне карарга ул ярдәм итте инде. Әништә булганда безнең өйдә үй җыштырып, киемнәрне юып, безне тәрбия биреп, безне карап торучы ул булды инде. Абылар иртәшәде, апага безне бик җигәрәп инде. Әйе, үзеңнеке үзәктә диләр мәле халыкта. Иракта булса да, хәзергә зур апалары бар туганнары өчен һәршәк якын. Якын итәләр, хөрмәтлиләр аны, һәммәсе дә. Без исә телевидениянең мөгъҗизалы мөмкинлекләреннән файдаланып, инде кабаттан башка җирдә. Ширмешәндәге игелек тулы, тамашачыларга да хәзер инде якыннан таныш бер йорт иде. Инвалидерлар арасындагы лидерлар, алдынгылар, биредәге талантлар тормышында гәзит чыгарудан кала театр уйнау тәҗрибәсе дә бар икән. Моннан беренче ел элек алар тарафыннан Туфан Миннуллин әсәре буенча парсыз парлылар спектакле сәхнәләштерелгән. Һәм тапшыру герое Илназ Фараш хатыны Ләйсән белән төп рольләрдә булалар ушагында. Шөптән атаковать итәсез. Сугышта калган солдатка бу кадәр авырлык кичерми торганды. Уңышлы куелган инвалид хатынның тормышын татвирлаучы әлеге спектакль белән артист Ширмешәнлеләр чын гастрольләр булдырып, бар тирә-яктагы якташларын, мәдәният йортларын, төрледән төрле башка кызыксыну белдергән оешмаларны йөреп чыкканнар. Тапшыруыбызны эфирга әзерләгәндә Ширмешән белән Казан арасындагы 2 сәгатьлек юлны без күп тапкырлар туда-сюда урадык. Тәгәрмәчләре машинабызның чокыр тотса да, әлдерткәндә кайчагында бар булганын тик яхшылыкка без юрадык. Тагы героебыз белән бергәләп без Казанда бу юлысы инде тәпиреп, җитди хайран адымнарын да ясадык. Беләсезме нәрсә? Моннан күп еллар элек Илназның аякларына операция ясаган, аны яшәү юлына ныклап бастырган табибны да табырга алындык без бергәләп. Һәм булдырдык та. Ходай рәхмәте ярдәме белән. Табиб аңлатканча, героебызга тумыштан насип булган аның әтисе дә иза чиккән гади халыкта шайтан сүзе аркылы әйләнешкә кертелгән, аңлатылган әлеге авыру медицинада тумыштан чалыш аяклы булып, врожденная косолапость исеме астында билгеле. Махсус сүзлекләрдә шулай язып беркетелгән. Аны юк итү, давалау чарасы күп тапкырлар капатланган операциялар икән. Насип булмауын телибез. Берәүгә дә аяктан егарлык һәм бары тик көчлеләр, ихтиярлары көчлеләр җиңә алырлык әлеге бәләне. Без кунакта булган, бу юлысы сәфәр кылган җирлекнең игелекле үзәгендә үз паркы, гүл бакчасы, андагы чәчәкләргә сулар сибим дисәң, коюсы да бар. Һәм хәтта шишмәсен дә булдырганнар бирде. Моннан берничә ел элек. Махсус экология өлкәсендәге грантны отып, җиңүләр яулап, мөмкинлекләре чикле кешеләр көч тир түгеп чын-чынлап төзеткән булдырган чишмә бар Ширмешән халкы чишмә янәшәсеннән узучылар өчен дә табигать үзәгендәге ямьле бер урын булып тора хәзер. Әнә шулай Ширмешәннең яшыр чирәмлекләрен, Чибәркүлдәй ямьле Ширмешән елгасын һәм чылтырап аккан сулы чишмәләрен күреп, чәйләр эчеп шул сулардан ләззәт, көч һәм куәт алгач, чиста һаваларын сулап, чакрым сайын туктап аралашып, халкы белән саф һавада булып чистый аргач, җирлегендә Ширмешәннең йөреп, чабаталарга күптәнге алмаш аяктагы ботинкалар хәтта тузгач, чыктык без кабат юлга.
һәм чистай аша узып, шәршәмбедә кайтып төштек ямьле нурлы Казаныбызга. Чирмешәндә язылган һәм Казанда студияда укылган, камерага төшереп алынган, монтажларга салынган сезнең игътибарга тәкъдим ителгән телевизион хикәя хәзергә шуның белән тамам. Яңасы язылып дөнья күрүгә очрашырбыз һичшиксез. Кабаттан бер заман диясе генә кала. Уйга килгән чираттагы сүзләр бәйләмен, рифмны дәвам итеп. Шушы урында тамашачым сезнең белән дә бүгенгә хушлашып торам. Тиздән, бик тиздән лаеклы һәм кызыклы геройлар белән очрашканчыга һәм рәхәтләнеп, бүгенгедәй хәтта җитди темаларга дагы ипле генә матурлап аралашканчыга кадәр